Өр яңа студия бірінші туры эфир һәм бірінші қунақ Татарстан президенті Рустам Миниханов. Ул бұл өлкәдә хезмәт куючыларны бәйрәм белән құттай һәм сорауларға туры эфирда җавап бирә. Радио тыңлыймы, нәрсәне ошата, нәрсә җитми дип саный. Безгә күбрәк кеше тормышының үрнәге кирәк. Ничек итеп гаиләнең кадерлеге, үзебезнең телебез, җиребез. Менә шундый мөмкинлегебез бар. Өзіміздің тілімізді рахаттанып сөйлесуге, аралашуға, там келешекте де шулай болар деп ұшанамын. Президентка Китап радиосында тәкъдим иттеләр, аны социаль челтәрләрдә, мобиль кушымталарда тыңлап була. Рустам Миниханов туган телдәге радиоларның телене саклауга зур өлеш кертүен ассызыклый. Ниндер юнәлештә бер нидә эшне алып бару, ансан катылуга, аны эшләмәсәк булмый. Президент милли радиолар үсеше буенча түгәрәк өстәлдә катнашты. Аңа татар телендәге радиоларны берләштерүче яңа кушымтаны тәкъдим иттеләр. Татар радиосына сәйкәнчә, ел радиоплеерларгә бер площадкада әйдә. Басасың да инде телефон радиостанция килеп чыга. Президент бу тәкъдимне хуплап каршы алды. Бу эшне алып бару эшне белү бик кирәк. Тыңлаучы таләпләренә туры килим дисәң, заманчалаштырырга туры килә дип баш мөхәррирләр. Радиостанциялар күбәйгәч, аларның һәр берсенең дә үз йөзе булырга тиеш. Менә ул йөзне хәзер табып, үз аудиториясын табып һәм алда көннәрдә цифровизация булган чакта, безгә цифрланган чакта безгә үз урынны табарга кирәк. Татар телле радиолар бүген туган телдә контент тәкъдим итә һәм уртак максатка хезмәт куя. Бөтен татар халкының музыкаль, әдәби байлыгын халыкка җиткергә мөмкинлекләр күп дип әйтәм. Хәтта менә элеге халыкка яраткан җырлар гына түгел, яңа җырларны барысында төрле-төрле итеп җиткерергә, төрле аудиторияга җиткерергә мөмкинлек бар. Тыңлаучы белән радио дулкын аша гына түгел, 100-100 дә очрашу кирәк. Булгар радиосында инде 19 ел туган телдә контент әзерлиләр. Тамашачыга яратып тыңлый торган тапшырулары бар. Конкурслар еш уздырыла. Безнең авыл килеп исемләнгән бәйгегә бүген нәтиҗә ясадылар. Айда гына яшәсәм дә, күңелем дә син камышлым, җырлармы сезгә җырлый. Бу минем үземнең җырым, сүзләре дә, кие дә үземнеке. Бу махсус бәйгегә дип язылмады инде бу җыр. Бу җырым Камышлыма 2009 елда язылган иде. Менә шуннан бирле мин бу җырымны бик яратып, барлык бәйрәмнәрдә, сабан туйларында башкарып киләмен. Мондый конкурсларның милләттәшләренә берләштерүен катнашучыларның география старосты 200-дән артык иҗади эш җибәргәннәр. Алар Татарстан гына түгел, татарлар күпләп яшәгән Пермь, Мариэль, Самара Башкортстаннан. Күпчелек тапшыруларыбыз нәкъ менә шушы миллилекне, милләтне, милли узаңны тәрбияләүгә юнәлдерелгән. Ул татар мәйданына тапшыру дисеңме, милли мөнбәр дисеңме? Шулай ук безнең дулкыннарыбызда шәхесләргә шәрехләр тапшыру яңгырый. Ул инде татар милләтен таныткан шәхесләр турында, булган бит ә сәхифәләре, татар халкының милли гореф-гадәтләре, йолалары турында. Шундый матур, шундый эчтәлекле һәм шундый тәфсирле киләр бар икән җавап турында. Мин бу гаҗәпләндем үзем дә, кайбына менә тыңлап бардым. Мин минем машинада гел безнең генә радио чыкты, беләсең. Һәр вакыт тыңлап барам, бу җыр гаҗәпләндем. Илмира Загидуллина чын күңелдән тапшырам сезгә бу сертификатны, бик зур әйтәм. Менә аны беренче урын Орчадан катнашучыга, икенчедә Кама тамагы, өченчедә Самар өлкәсе вәкиле. Алар бүләккә сертификатлар алды һәм яраткан алып баручылар белән туры эфирда да аралашты. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахматов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНЛ.ру сайтында карап була.